Типсин йөрәк, сөнмәс дәрт, дәртләнергә яқты юллар бар. Казанда 4-нче төбәк ара Илһам Шишмәсе бәйгесенең 1-нче туры булып узды. 6 яшьтән 21 яшькәчә 140 җыр сөюче 14 төбәктән гариза җибәргән. Аларның җырлаганын онлайн рәвештә танылган җырчылар бәяли. Татарстанның халык артисты, халкыбызның мәшһүр җырчысы Илһам Шакиров иҗатына багышланган җыр бәйгесе Сарман муниципаль районы башкарма комитеты, Бөтендөнья татар конгрессы, Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы тарафыннан үткәрелә. Халык җырларын җырлау нәтиҗәсендә, халык җырларын тыңлау нәтиҗәсендә минем туган телебезгә карата мәхәббәтем артты дип язган. Менә шундый иштәлек язып калдырган Габдулла Тукай. Менә без аның Илһам абыйның мисалында да шуны күрәбез. Безнең бүйегебез Илһам Шакировның репертуарын өйрәнеп үстеләр, аны җырлап үстеләр, алар чын җырчылар булачаклар. Һәрбер кешенең бит инде үзенчәлеген күрәсең, баланың кайберләренең инде теге ишетелеп тора, ширләгән тавыш белән җырлыйлар. Аларны бит инде күз алыйсың, телгә шәйбәтрәк җырлый ул дип. Шуңа күрә барлык вакытында карыйбыз конкурсантларны.